Шәңкәне инде кунаклар килсә пешерәбез. Инде үзем мин менә балаларым кайтса ялга пешерәм. Ул инде безнең авылда кунак ашы дип атала. Бәйрәмнәрдә, әле хатын менә вино үткәргәннәрдә халык иң беренче безнең чия шәңкә пешерә. Безнең авылда чия уңа быел да, чияне алып калабыз, запаслап калабыз. Бер кызыл чия дип атала, это брусника. Чия салып. Ун минут тоттым менә. Ун минут 270 градус. Анда юксу тәмле туктамы. 270 градуста менә пешердем. Инде моны талдырып торма, ул талдырсаң, инде сәпсен дә һәйбәт булады. Кысу. Безнең Себер татарларының иртнеге дип атала. Русча пирог, себерчә иртник. Балык иртнеге дип атала. Күпсә тагын матур була, зур. Булып эчкән. Ул монда матур итеп менә күбә тагын да. Әнә шул ипиләр дә зур булып күбә. Ипине болай иттереп тә ясыйсың. Иң беренче менә ятыр алдыдан кичә менә су белән дрожжайны бәрәңге пешереп әйме. Бәрәңге пешердек, истек. Мундиром шуны исеп, су белән дрожжи белән бергә тулкып, ул готовый булгач, шуңа әзрәк он болгап, Иртәгә кадәр бер-ике сәгатьтән тагын да күбәйттек. Шуннан иртәгә кадәр ул күбеп ачып утырды. Ана иртә белән Иртәгесен торып, тоз салдым. Тоз салып, бастык, камыр иттек. Камыр куып чыккач, менә ипиләрне ясадык. Менә рыбный пирог дип әйтәбез русча, татарча инде ул. Бу менә безнең Балык себер пирогы. татарларының национальный блюдосы, балык эретник, эретник дип атала. Бездә бар менә шундый зурлыкта балыклар. 5 килограмм весы җитә. Шуларның 2-3 килограмм, аларның һәрберсенә менә менә шундый камыр әзерлибез дә, укла белән болай итеп җыеп, җәеп, мондый зурлыкта и карасның үзен саласың, ул карась менә бу зурлыкта була. Зур, зур балык булса, менә аның берсен бер бирокка үзен саласың, кечкенә булса дүртәр, бишәр. Карасың. Суган можно салырга. Инде җай булгач Тоз, инде. тозлап, аның менә суган эчендә. Хәзер яшеллек булгач, яшел саласың.